язларда аракы тулсайды, шул аракы күлләрендә водолаз булсаң иде. Ох, водолаз булсаң иде, шул аракы күлләрендә водолаз булсаң иде. Кабан күленең төпләрен күптән күрәсем килә, кичтән запой, иртән пахмел үләселәрем килә. Үләселәрем килә. Үләселәрем килә. Җай айлары җиткәч кызлар сарафан кия, сыра күп эчкән ирләрне курсагы җиргә тия. Курсагы җиргә тия, сыра күп эчкән ирләрне курсагы җиргә тия. Сыра ясаучылар хәзер акча дип план куа, бездә хәзер сыра белән хатыннар идән юа. Хатыннар идән юа, бездә хәзер сыра белән хатыннар идән юа. Самогоны, кто ж тебя не гонит? И директор, и местком, и милиции тайком. И милиции тайком. И милиции тайком. Я в милицию попал, один мент меня пытал. То поверху, то по низу, куда надо не попал. Куда надо не попал. Сыра ясаучы хуҗалар сыра эчәләр микән? Сыра эчкәч понос була, шуны беләләр микән? Шуны беләләр микән? Сыра эчкәч понос була, шуны беләләр микән? Иртән торып мунча яктым, сузылып яттым ләүкәгә. Бөтен җирдә төтен чыга, ни булган бу гәүдәгә? Ни булган бу гәүдәгә? Ни булган бу гәүдәгә? Чүт-чүт кенә капкан идем, күбрәк киткән тагында. Крокодил сайрап утыра, карлыган бу тагында. Ой, нишләп утырасың бу? Аптыраган? Яшәү күңелле була ул шумырт чәчәк атканда. 100 грамын жәлли хатын кәкірәйіп катсаңда. Ой, пахмел, утыра. Кәкірәйіп катсаңда хатын бермей. Макмырдан чыктым бакчага, карыйм шия төбүнә. Шияләрдә дирилдәп тора, хатын өйдә сүгенә. Алла. Аңламы минем хәлне, хатын өйдә сүгенә. Говорят, я пьяная, я ж такая румяная. Говорят, я напилась, я ж такая родилась. Я ж такая родилась. Бик күп шешә бушатканмын, хәтерләмим нишәне. Салган баштан ябынганмын, юрган итеп бишәне. Ой, юрган итеп бишәне. Эй малай, юрган да кирәкмәй, бишә җылырак икән. Күп ашама, күп ашасаң кикертә. Дускай пиво күп эчмәсин, ул бит брат сидертә. Ул бит брат сидертә. Нинди мужик була инде, рюмка
көтермесе, мәңгі ойнамаслар еді, мақмары үтірмесе. Мақмары ауыр жол, Алла ярдам берсін. Ишигәлі bu айда үліп жер астына кіргәш, не әйтірбіз Құдайға? Не әйтірбіз Құдайға? Біліп болмайды нәрсәгін әйтірбіз. Бұна қалар көппейді. Үліп жер астына кіргәш, не деп жауап берербіз? Бүтін достар жиылышты, бірге іштік дейербіз. Бірге іштік дейербіз. Бірге іштік дейербіз. Бүтін достар жиылышты, бірге іштік дейербіз. Бірге іштік дейербіз. УГАИ водитель врет, трубку гнет стыдливо. Кто сказал, что башка рет? Правильное пиво. Ой, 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 ой. Кто сказал, что башка рет? Правильное пиво. Очень злой и очень строгий участковый новенький, а бутылку принесешь, станет сразу добренький. Ой, ой, станет сразу добренький. Ой, ой, станет сразу добренький. Оратымны кім пішірі, Иван білен іштапан. Өзім жырлым, өзім ішем, өзіме тиген стакан. Ой, ой, өзіме тиген стакан. Өзім жырлым, өзім ішем, өзіме тиген стакан.